Алдағы бүлеккә күчәбез. Анда татар биюенең иң гади хәрәкәтләре. Әп-биппә. Башлангыч тырышка басабыз. Кызлар итәкләрен, егетләр билбауларын тоталар. Бер үк вакытта үкшәне, аяк өчен, үкшәне, аяк өчен, үкшәне, аяк өчен, үкшәне, аяк өчен биреп дәвам итәбез. Үкшәне, аяк өчен, үкшәне, аяк өчен, үкшәне, аяк өчен. Килеп җиттек икенче хәрәкәт. Шуны шаган, ләкин башкачарак. Чыршы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Бирдә аяк очлары һәм үкшәләрнең кушылуы мөһим. Киләсе хәрәкәт үкшә баш дип атала. Бу үкшә аяк очы. Шулай ук бер яктан икенче якка башкарыла. Бер аяк белән икенче аяк белән шулай ук чиратлап ике аяк белән дә 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Шулай ук борылганда да башкарып була. Үкшә баш 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сол якка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Киләсе хәрәкәт бишек. Бишек аяк иче белән кадап алу рәвешендә берле була. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бер үк вакытта уң аяк белән кадап, сул аяк белән бераз сикереп алабыз. Рәхим итегез. Әзер. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Шулай ук сикереп һәм атлап алу рәвешендә икеле була. Рәхим итегез. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Әйләнеп дәвам итәбез. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Шулай ук вак бишек тә бар. Анда шул ук хәрәкәт белән алга барабыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рәхим итегез. Әзер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ә хәзер ир-егетләр зуррак амплитудада белән 1, 2, 3, 4. 1 уң аякны киңрәк кылычлап алып, рәхим итегез. Әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Әйләнеп 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рәхмәт. Алга таба иң киң таралган хәрәкәтләрнең берсе бырма, борылма. Кызлар хәрәкәтләрендә ул бераз кечерәк, егетләрнең биегрәк бурма була. Кызлар бурмасы күрсәтәм. 1, 2, 3. 6нчы позиция буенча эшлибез. Һәр туры 1нче позиция дип атала. Безнең бер кайчанда татар биюендә алга үкшәләр белән биймибез. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Борылганда алсу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дәвам итәбез. Алга таба борма борылыш хәрәкәте. Кызларның. Әзер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рәхмәт. Егетләр бормасы. Хәрәкәт сикерү белән үкшәне һәм аякны борып башкарыла. Егетләр татар биюендә кулларны алыштырып эшлиләр. Рәхим ит, Артемий. Әзер. 1, 2. Бот аяк ягына борыла. 3, 4.
1, 2, аяклар җыела. Тукта, хата. Хата мондый. Без аякларны җыябыз. Тагын бер кат шуннан башлыйбыз. Кара. Тезләр бергә. Монда тезләр шулай ук бергә. Тезләрне бер кайчан да айырмыйбыз. Ә хәзер егетләр бирмасы. Үкшәләр һәм тезләр борылышы белән бергә сикереп башкарыла. Моның өчен безгә куллар ярдәм итә. Рәхим итегез. Әзер. 1, 2, 3, 4. Аяклар янбашына кадәр күтәрелә. Борылыштан 4, 5, 6, 7. Борылабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ә хәзер борылышта хәрәкәт белән куллар безгә монда ярдәм итә. 5, 6, 7. Рәхмәт.